Менде көріп тұрам. Тіге таға шыққан көбік келе отырған. Біздің Олия, әлігіз Олияға сөзіне берек. Олия, әліге демонстрацияны құша аласын. Олия өзі студент. Ол бүгін біздің ең еш спикер. Әмі аның активлығы мен бұл еш айырмасын бік нақ компенсациялы. Олия университет талантов проектында администратор болып ішілей. Бік көп татар проектларында бік актив қатнаша. Хәм қазіргі уақытта Қазан федерал университетінде оқи. Ол өзі оқыған жерлерде татарша оқыту, хәм қазіргі уақытта оқырға кіргенде қойда татар тілінен имтихан берге керек екенін шуңа күзету әзірләді. Яғни Олияның шығышы шуңа бағышлана. Сұрауларыңыз ихтибар білен қорап барығыз, шынки бұл күзету аналитика деп әйтерге бола. Сұрауларыңыз болса, шында оқ чатта язып бара аласыз. Алия, сен сөз. Бик зор рахмет, Римма, шулай тәкъдим иткәнең өчен. Яңадан барыгызга да сәлам. Минем исемем Алия Минхаҗи һәм Римма әйткәнчә, мин КФУда укыйм һәм шулай ук әле Төркиядә 9 июль университетында һәм Сәләтләр университетының порталын үстерү буенча менеджер. Гомумән, бу вакыт эчендә мин 5 җирдә укыдым дип әйтеп була. Моның 3-се ул мәктәпләр һәм 2-се инде ул университет форматы һәм бүгенге чыгышым минем ул күбрәк комментарий шикелле булачак, чөнки монда мин кайсы җирләрдә татарча белем бирелә, кайсы җирләрдә ул мәсәлән кулланмый дип шундый экскурс бирәм дип әйтеп була. Һәм бу безнең шундый визуаль форматта булсын өчен мин мондый чагыштыру ясадым һәм менә монда сез күрә аласыз. Мин укыган җирләрне мин 3 критерий буларак бәяләдем. Беренчесе ул татарча белем бирү, икенчесе ул укытучылар белән аралашу, ягъни инде менә дәресләр беткәч, дәрестән соң син укытучылар белән, анда мәктәптә я университетта эшләгән персонал белән нинди телдә аралашасың. Һәм өченчесе инде ул дәрестән тыш чаралар, моның турында барыгыз да беләсездер, мәктәпләрдә, университетларда һәрвакыт төрле чаралар уза. Һәм менә бу сорауда инде мин бу чаралар уздырганда нинди телләрне кулланалар дип шундый мәгълүмат җыйдым. Әйдәгез башлыйк. Безнең шундый рейтингта җиңгән уку йорты ул 2-нче гимназияда Казанда урнашкан. Монда әйтергә, моны сез күбегез беләсездер. Бу гимназия гомумән 9-нче татарча белем бирә, 1-нче сыныфтан алып 11-нче сыныфка кадәр. Һәм инде аларның гомумән 9-нче фәннәр алар татарча укытыла. Мәсәлән, синең да укыйсың ди әйләнә тирә дөньяны, һәм ул синең татарча бирелә. Укыйсың ди син, мәсәлән, физика я химияны, ул синең шулай ук татарча бирелә. Ләкин инде монда аңлашыладыр, рус теле һәм рус әдәбияты, алар инде русча укытыла. Ләкин менә калганнары бөтенесендә татарча алып барыла. Икенчесе сорау ул укытучылар белән аралашу. Монда инде мин белгәнемчә, гимназияда күп процент укытучылар 9-нче татарча белә, һәм алар белән татарча аралашып була. Гомумән, мин, мәсәлән, гимназияда укыганда һәм хәзер килгәндә андагы кешеләр белән татарча аралашам. Һәм өченче критерий буенча безнең монда 9-нче татарча дигән ул дәрестән тыш чаралар. Монда да бәлки анда караган күргәнегез бардыр, гимназия төрле чаралар уздырганда аларны татарча милли мохит белән уздыра дип әйтеп була. Мәсәлән, монда театр фестивальләре, җыр фестивальләре уза, һәм менә шулай итеп алар 9-нче татарча алып барыла. Һәм мәсәлән, шул театр фестивальләре булса, андагы спектакльләрне инде укучылар татарча әзерлиләр. Һәм монда инде чаралар турында төрле әйбер әйтеп була, мәсәлән, белмим, татарларны җыр белән генә үстереп булмый дип, ләкин ул барыбер менә Рашат абый әйткәнчә, җыр ул шул ук башлангыч сыйныфларда укытканда бик мөһим компонент, һәм менә шулай итеп алар татар үзаңын сеңдерәләр дип әйтеп була. Һәм бәлки сез менә татарча белем бирү дигән моментка күчкәндә, бәлки сез ишеткәнсездер, менә 2-нче гимназияда укыган бер егет, ул егене 399 балға биргән иде, шуңа күрә татарча белем бирү ул ничектер егега комачауламый, менә һәм менә шул егет ул моңа бик яхшы
үрнәк деп әйтіп бола. Хәм шулай ұқ мұна сізге енді бұл қазақ болса, Татарша фәнні оқу, екінші гимназияның өзінің онлайн мәктәбі бар, хәм ана Татарша онлайн мәктәб деп көрсегіз, шулай ұқ қорай аласыз, хәм нәмді слайдта қырыда берілген менде фәннер бар, алар мұнда башланғой сыныплар бойынша да, орта сыныплар бойынша да, хәм шулай ұқ бұдайға әзірлену бойынша материаллары бар. Икенче мәктәп ул 12-нче гимназия. Монда мин 2 ел буенда уйнаган, укыган идем. Монда исеме татарча булса да, татарча белем бирү бер дә юк иде. Мәсәлән, мин үземә исеме төшергәндә, безнең анда география, биология, химия дәресләре беркайчан да татарча булмаган иде, һәр вакыт русча гына иде. Икенче момент ул укытучылар белән аралашу. Монда инде төрлечә була, кемдер татарча белә, кемдер татарча белми, шуңа күрә кем беләндерсең татарча, кем беләндерсең русча аралашасың. Хәм дәрестән тыш чараларны алсак, болай менә минем хәтеремдә чаралар русча уза иде, ләкин мәсәлән, ниндидер анда татар темасына багышланган булса, ул инде чара татарча уза иде. Келесі оқыған жер, ол 4-ші гимназия интернат. Бірінші критерий бойынша алсақ, татарша білім беру. Бұлай, мына 2-ші гимназияда шикілі мұнда тулысынша татарша білім беру жоқ еді. Мұнда гимназия Кирилл технологиясын қолдана, ол фәндерді инглиз тілінде оқыту, һәм мәсәлән, безнең физика, химия, биология, информатика, математика фәннәре инглиз тілінде иде, ләкин мәсәлән, оқытучы татар теле белән яхшы дәрәҗәдә куллана алса, ул безгә мәсәлән, кай вакыт дәресләрне татарча алып барадыр. Мәсәлән, безнең математика белән еш шулай булган иде, кай вакыт информатика белән дә булгалы иде. Шуннан соң укытучылар белән аралашу. Гомумән гимназияда 4 тел өйрәнелә, ул татар, инглиз, төрек һәм рус телләре. Шуңа күрә монда укытучылар белән аралашу менә шул 4 телдә бара. Шуңа күрә бу критерий буенча инде сары түгәрәк тора. Киләсе ул дәрестән тыш чаралар, әйткәнемчә, 4 тел укытылгач, монда чаралар төрле телләргә багышлап, төрле телләрдә алып барыла. Шуңа күрә инде чара нинди булса, шуннан торып алып барыла. Ләкин, мәсәлән, ул, белмим, шәһәрләр кичләре булса, ниндидер зур чаралар булса, алар гомумән 2 телдә алып барыла. Хәм без инде югары оқу йортлары турында әйтсәк, мин хәзерге вакытта Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара бағланышлар институтында оқыйм. 2 юнәлеш буенча ул педагогик белем, информатика һәм инглиз теле, һәм икенчесе ул рус теле һәм әдәбият. Монда әзрәк нигә мәгълүмат аерыла, чөнки алар төрле югары мәктәпләргә карыйлар, информатика һәм инглиз теле ул милли исемен хатырлыйм, милли белем бирү мәктәбе дип атала бугай ул безнең, һәм менә шунда инде минем программам полингвал булгач, безнең, мәсәлән, төрле фәннәр, алар төрле телләрдә бара. Безнең хәзерге вакытта, мәсәлән, программирование, компьютер алгебрасы, аналитик геометриясы, алар татарча алып барыла, һәм киләсе сайларда мин сезгә безнең презентацияларны әзерәк күрсәтеп барам. Шулай ук безнең укытучылар белән аралашу я татарча, я русча бара, монда инде кешедән тора. Менә без рус теле һәм әдәбият ягын карасак, монда инде белем тулысынча русча бирелә, һәм укытучылар белән син русча аралашасың. Монысы инде исеменнән дә аңлаешлыдыр, ләкин нинди моментны әйтәсем килә, Казан федераль университетында, менә ИФМКда, анда татар телен бөтен кешегә дә укыталар дип әйтеп була. Мәсәлән, менә мин хәзер 2-нче курста, һәм безнең 1-нче семестрда шул рус теле һәм әдәбият юнәлешендә татар теле курсы бар иде, һәм безне 2 төркемгә бүлделәр, татар телен гомумән белмәгәннәргә һәм никадәрдер белгәннәргә. Ләкин монда инде момент, син барыбер татар телен белсәң дә, әз генә булса да, безнең, мәсәлән, төркемдә укыту нигәдер русча алып барылды. Һәм дәрестән тыш чараларны алсак, монда 2 телдә бар. Чөнки гомумән мәдәният ара бағланышлар институты булгач, монда инде төрле телләрдә алып баралар. Һәм әйткәнемчә, менә сезгә презентацияларны күрсәтәм. Мәсәлән, монда безнең презентацияларда бар программирование, компьютер алгебрасы, математик анализ, һәм менә безнең презентациялар, мәсәлән, менә шундый була ала. Һәм менә Рим әйткәнчә, бу чыгышта әзрәк әле КФУ-да кая кергәндә татар теле кирәк дип сөйләячәкмен. Менә экскурс алып бардым, менә киләсе елга ала торган
фәннәр бойынша, нинди фәннәрне бирергә кирәк, һәм гомумән монда нашу ИФМК-га гына бар, ИФМК-га гына тартылгандә БДИ шул экзамен имтиханны бирергә кирәк, һәм монда инде ул я укытучы буларак, я филологияда, филология юнәлешендә уку. Һәм шулай ук КФУ-ның сайтында бу юнәлештә нинди телләрдә укытыла дигән мәгълүмат та бар. Менә бу юнәлешләрдә укыту шулай ук татарчада алып барыла. Шуңа күрә, мәсәлән, сезгә бу кызык булса, сез менә бу юнәлешләрне үзегез өчен карый аласыз. Бу инде юнәлешләр менә киләсе елга 23-24 уку елларына карый торган мәгълүмат буенча җыелган. Һәм тагын бер моментны әйтеп китәсем килә, әзрәк вакытым инде бетә, ләкин бетерәм. Сез беләсездер олимпиадалар турында, һәм гомумән, мәсәлән, университетка кергәндә төрле олимпиадалар, төрле баллар бирә ала, һәм төрле, мәсәлән, стипендияларга лаек була аласың. Ләкин шулай ук мин татар теле олимпиадалар буенча экскурс ясадым, ләкин кызганычка каршы, мәсәлән, бүгенге көндә татар теле буенча иң шундый иң кеше белә торган олимпиадалар ул республика күләм олимпиадасы һәм халыкара олимпиадасы, һәм кызганычка каршы бу бер олимпиадада бернинди перечень дә юк. Шуңа күрә, мәсәлән, син бу олимпиадада җиңсәң дә, мәсәлән, халыкара олимпиадасы булса, син аның буенча шул КФУда бернинди үзең өчен баллар яки анда югарырак стипендия ала алмыйсың. Шуңа күрә, монда инде бу мәгърифәт министрлыгына тәкъдим буларак, мәсәлән, бу олимпиадаларны Россия Федерациясының переченнәренә кертергә, һәм инде менә шулай итеп бу олимпиадаларда катнашучыларны арттыру. Минем шуның белән шул. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сорауларыгызга җавап бирергә әзермен. Алия, бик зур рәхмәт. Монда мин сораулар күрмим. Чатта әлегә комментарийлар юк. Рәхмәт сиңа бик зур. Меня все равно в цивар со сколдрумана вообще. Так, манда Рашат Белян Алиге не сурилар, или мта сурилар. Без айдак из дома митик, сурилар была колса, а ларна чатта яза аласы, с дома мите аласы. Мемкин ма, Рима Афо, сурау бирсам? Әлбәттә. Менә татарша укыту турында бу очракта 2-нче гимназиядә тулысынча бөтен фәннәр укытыламы татарша, шул кызык иде. Ягъни бүгенге заманда да теге бөтенләй урысшага күчмичә укыту мөмкинме татар телен? ЕГЭ тапшыруларын исәпкә алсаң? Мәсәлән, менә мин сорадым гимназиядә укучы кешеләрдән, үзем мин анда башлангыч сыйныфларда гына укыдым, шуңа күрә бу мәгълүматны анда укыган кешеләрдән җыйдым. Алар ничек дип әйттеләр, мәсәлән, 9-нчы сыйныфка кадәр алар 9-нчы татарча гына укыйлар, ләкин инде менә 10-11 сыйныфка күчкәндә аларның китаплары ике телдә алып барыла, татарча һәм русча, һәм дәресләрдә укытучылар татарча да русча да аңлаталар. Мәсәлән, ләкин менә нинди монда момент бар, мәсәлән, бары җәмгыять белеме фәне һәм ЕГЭ-га аның әзерлен һәм аның буенча ЕГЭ хәзерләнгәндә анда инде русча әзерләнәләр, чөнки, мәсәлән, анда булган эсселарны алар татарча язмыйлар, планнарына анда булган татарча язмыйлар, шуңа күрә менә шул фәннәргә әзерлек, менә ул гуманитар фәннәргә әзерлек алар инде тулысынча бара аларның русча, ләкин, мәсәлән, ул химия, математика булса, анда татарча һәм русча дип аңлаттылар миңа. Рәхмәт, аңлашылды. Монда сәләт буенча сорау бар. Сәләт алаңында татар телен укыталар, чит регион балалары өчен башка программа. Бүген бездә кызганычка каршы сәләттән кем дә юк. Алия, бәлки, лагерда алаңда катнашучы буларак әйтә алар үзенең комментарийларын, әмма бу сәләтләрнең үзләренең фикере түгел. Мин аланнарда булмадым, шуңа күрә тулысынча әйтә алмыйм. Ләкин бергәнемчә, мәсәлән, барында сәләт тел дигән аланнары һәм ул инде гомумән телләргә багышланган, бәлки менә шунда ничектер татар теле укытуы бардыр. Әйе, анда рухият, белүемчә, татар телендә, әмма чит төбәкләр белән ничек эшләр, анысын әйтә алмыйбыз. Әгәр безнеңләрдә чатта катнашучылар арасында балаларын сәләткә яки башка татар телле җәйге аланнарга биргән кешеләр бар икән, зинһар тәҗрибәгез белән уртаклашыгыз.